إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне шушы җир өстенә урнаштырып, безгә бөтен тирә-юньне тормыш безгә бөтен тирә-юньне тапшырган, буйсындырган, хезмәт иттергән Раббыбыз Аллаһка мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне ирештергән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне тәкъвалыкка чакырам, Аллаһының әмерләрен үтәгез, Аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз. Һәм аның әмерләрен тиешенчә үтәгез һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, ягъни Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз, диде. Аллаһы Тәгалә үзенең илчеләренә, изге пәйгамбәрләргә әмерләрен иңдергәндә күкләрдән җиргә Җәбраил фәрештәне җибәрде. Һәм Җәбраил галәйһиссәлам Аллаһның әмерләрен алып, аны пәйгамбәрләргә ирештерде. Һәм шушы бөек вазифа Җәбраил фәрештәгә тапшырылды. 23 ел сөекле пәйгамбәребез янына да Аллаһының әмерләрен Күкләрдән Җәбраил алып төште. Һәм без белгән һәрбер әмер сөекле пәйгамбәребезгә аның аша иреште. Аның аша килде. Авыр вакытларда Җәбраил килеп, Аллаһның әмере белән сөекле пәйгамбәребезнең күңелен күтәрә иде. Аны тынычландыра иде. Җабраил галәйһиссәлам сөекле пәйгамбәребезне тәрбияләде. Аны намаз укырга, дөрес итеп, Коръән укырга гыйлем бирде, аның остазы булды. Ләкин чират иң бөек фарызга килде. Аллаһы Тәгалә сөекле пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә Иң бөек фарыз, иң бөек гыйбадәтне тапшырырга вакыт җитте. Әмма монда Аллаһ бу әмерне Җәбраил фәрештәгә тапшырмады. Бар Мөхәммәдкә ирештер шушы әмеремне димәде. Нишләде? Мөхәммәдне күкләргә алып мен диде. Һәм менә бу Исра һәм Миграҗ вакыйгасы. Сөекле пәйгамбәребезнең сира тормышында иң бөек, иң әһәмиятле, иң гыйбрәтле вакыйгаларның берсе булды. Һәм бу хакта без имамнар искә төшерергә тырышабыз, ләкин өстен-өстен генә китәбез һәм өммәтнең күпчелек өлеше Исра һәм Миграҗ турында бик аз белә. Шуңа күрә бүген шушы җомга хөтбәсе вакытында сезгә бер генә хәдисне укып китәсем килә. Бу хәдис имам Әл-Бухари хәдисләр җыентыгында килә. Менә бу хәдистә сөекле пәйгамбәребез үзе күргәннәрне бәйнә-бәйнә безгә сөйләп бирә. Аллаһ миңа шушы хәдисне җиткерергә ярдәм бирсен. Буны сөйли безгә Мәлик ибн Са'саа, Аллаһ аннан да әтисеннән дә разый булсын. Ул әйтә: Аллаһының пәйгамбәре безгә үзенең Исра сәяхәте турында сөйләде ди. Һәм шушы сүзләрне әйтте ди. Сөекле пәйгамбәребез сөйләп китә. Мин җир өстендә ятканда, ял итепме ятканда, Хатимә дигән урында ди, кемдер көтмәгәндә яныма килде ди. Һәм күкрәгемне бер яктан икенче якка ярып, йөрәгемне чыгарды ди. Шуннан соң алтын тас алып килделәр ди. Ул тас иман белән тулган иде ди. Бу сөекле пәйгамбәребезнең кечкенә вакыттагы йөрәген яру турында сүз бармый, бу икенче. Пәйгамбәр булгач, ул тас иман белән тулы иде ди. Шул таста йөрәгемне юдылар ди. Пәйгамбәребез күреп тора. Һәм шул иман белән тутырып, кире урынына куйдылар ди. Ягъни йөрәгемне кире күкрәгемә куйдылар ди. Соңыннан минем яныма бер хайванны китерделәр ди. Ул хайванның төсе ак иде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә күзаллау өчен хәтта тасвирлый. Ул ниндидер бер хайван иде ди, исемен әйтми, ишәк тә дими, ат та дими. Аның төсе ак иде ди. Ул хайван аттан кечкенә иде ди. Кашыр, мулица була, мул. Ул аннан кечкенәрәк иде ди. Ләкин ишәктән зуррак иде ди. Ишәктән зуррак иде ди. Шуннан соң әлеге хайван бер адым ясаса, ул мизгел эчендә безнең күз карашы җиткән араны үтә иде ди. Ягъни яшен тизлегендә. Күз ачып йомганчы күз карашы җитәрлек зур араларны үтә ала иде ди. 7 гасыр. Гарәп ярым утравы, Арабский полуостров. Сөекле пәйгамбәребезнең каршына космический корабль килә. Илон Маск аның төшенә дә керми мондый әйбер. Ул әле хыяллана, каядыр якында гына Марска барам ди. Әмма ул аның хыялына да керми, сөекле пәйгамбәребез янына килгән шушы ишәктән әз генә зуррак иде ди. Соңыннан мине шул хайванның өстенә утырттылар ди, һәм без Җабраил фәрештә белән сәфәргә кузгалдык ди. Кузгалдык без ди, сәфәргә ди. Тиздән, тиздән ди, озак бармады, бер атна дими, бер көн дими, бик тиз арада без күкнең аскы катына җиттек ди. Менә килеп җиттек, күк капкалары ди. Аның сакчылары бар иде ди. Шул вакытта Җәбраил фәрештә капкаларны ачыгыз дип әйтте ди. Һәм күк сакчылары, ә кем соң монда дип әйтте ди. Җәбраил аннан аны кертәләр, ләкин аның янына күк, күккә алар янына килгән җир кешесе, җир заты, күк заты түгел. Бу кем дип сорадылар ди. Җәбраил бу Мухаммад дип әйтте ди. Шуннан фәрештәләр тагын сорау бирделәр. Аны алып килергә куштылармы ди. Сиңа әмер булдымы аны алып килергә? Әйе дип әйтте ди. Шуннан соң алар рәхим итеп күкләргә үтсен, аның килүе никадәр мубарәк дип әйттеләр ди. Ягъни рәхим ит, күкләргә керсен дип әйттеләр һәм капкаларны ачтылар ди. Аскы кат күккә үткәч, сөекле пәйгамбәребез, мин анда Адәмне очраттым, ди. Атабыз Адәм. Шул вакыт Җабраил миңа, бу синең атаң, Адәм, аңа сәлам бир дип әйтте, ди. Сәлам бир дип әйтте, ди. Мин аңа сәлам бирдем, ди. Ул миңа җавап кайтарды һәм тугры ул һәм тугры пәйгамбәр күкләргә рәхим итсен дип әйтте, ди. Шулай иттереп, сөекле пәйгамбәребез бик тиз арада күк капкаларына менеп җитә, шушы хайванга утырып, һәм беренче кат күктә атабыз Адәм белән күрешә, аңа әссәламу галәйкүм дип сәлам бирә. Шуннан соң без сәфәребезне дәвам иттек, ди. Һәм икенче кат күкнең капкалары янына мендек, ди. Алар өскә менәләр. Күкләр өскә таба, беләбез. Фәрештәләр Җәбраил ачыгыз дип әйтте, ди. Фәрештәләр кем анда дип сорады, ди. Җәбраил Мөхәммәд дип әйтте, ди. Әллә аны алып килергә куштылармы дип сорадылар, ди. Әйе дип әйткәч, рәхим итсен, аның килүе монда никадәр күркәм, мөбарәк дип әйттеләр һәм капкаларны ачтылар, ди. Шул вакыт без, сөекле пәйгамбәребез әйтә, икенче кат күккә кердек, ди. Һәм анда мин ике туган, двоюродный, Яхъя белән Гайсәне очраттым, ди. Яхъя белән Гайсә икенче кат күктә иде, ди. Шуннан Җәбраил, бу Яхъя белән Гайсә, сәлам бир аларга, дип әйтте, ди. Таныштырды мин алар белән, ди. Пәйгамбәребезнең аларны күргәне юк. Таныштырды. Шуннан соң мин аларга сәлам бирдем, алар сәламне кайтардылар һәм тугры кардәшебез һәм тугры пәйгамбәр күкләргә рәхим итсен дип алар миңа әйттеләр, ди. Туганыбыз дип килә хәтта, чөнки асылда бөтен пәйгамбәрләр дә алар кардәшләр, туганнар, әниләре бер булса да, бер булмаса да, диннәре бер булды, шулай бит. Шуннан соң Җәбраил мине алып менде өченче катка ди. Һәм капкалар янына килгәч, ачыгыз дип әйтте ди. Фәрештәләр бу кем дип сорадылар. Мөхәммәд дип әйтте ди. Сиңа аны алып килергә куштылармы дип сорадылар. Әйе ди. Рәхим итсен күкләргә, аның безнең яныбызга килүе никадәр күркәм, мубарәк дип капкаларны ачтылар ди. Кайсы гына күккә килсәләр дә, Аның Мөхәммәд икәнен һәм Аллаһның әмере белән килүен белгәч, фәрештәләр ихтирам белән аны рәхим ит дип кабул итәләр. Өченче кат күктә мин Йосыфны күрдем, ди. Йосыф галәйһиссәламне. Һәм Җәбраил миңа бу Йосыф Аңа сәлам бир дип әйтте, ди. Сәлам бир аңа дип әйтте, ди. Мин аңа сәлам бирдем. Ул миңа шушы сәламне кайтарды һәм тугры кардәшем, туганым һәм тугры пәйгамбәр күкләргә рәхим итсен дип әйтте, ди. Йосыф галәйһиссәлам сөекле пәйгамбәребезне өченче кат күктә каршы ала. Һәм менә монда җәмәгать сәлам турында әйтәсем килә. Аллаһы Тәгалә кешелекнең әүвәлге көненнән безне өйрәтте исәнләшергә. Бер җиргә килгәнсең икән, сәламеңне бир. Исәнләшергә өйрән. Ла тадхулу буютан гайра буютикум хатта тастанису ва тусаллиму аля ахлиха. Үз өегездән башка бер өйгә килсәгез, кермәгез, ди. Рөхсәт алмыйча һәм хуҗаларга сәлам бирмичә, ди. Ә үз өегезгә килсәгез дә, кайтсагыз да, сәлам бирегез, Аллаһтан бәрәкәт булыр, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва Шуңа күрә беренчесе Гомер бакыена кешеләр исәнләшеп яшәгәннәр. Бу беренчесе. Икенчесе, иң хәерле сәлам, иң изге сәлам, иң изге кешеләр биргән сәлам, пәйгамбәрләр сәламе, хәтта Аллаһның сәламе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте, Аллаһ Тәгалә менә шушы туфрак кисәгенә, глинага җан өргәннән соң, Адәм терелде һәм Аллаһ Тәгалә аңа сәлам бирде. Һәм нәрсә диде? Бу синең нәселеңнең сәламе булыр диде. Адәм аңа сәламне кайтарды. Менә бүген кайбер тәкәбберрәк булган татарларга без урысларны сәламу алейкум дип өйрәтмибез инде, аларга бәйләнмибез. Ләкин кайбер татарларга без әссәламу алейкум дигәч, бигрәк тә кайбер начальниклар исәнмесез дип әйтәләр. Әйе, безгә специально әйтәләр, кайберләре ачу итеп. Мин андый мөселман сәламе белән түгел. Иң хәерле кешеләр әссәламу алейкум дип күрешкәннәр. Чөнки бу дога. Син кешегә килеп, сиңа Аллаһның сәламе булсын дисең. Моннан да яхшы сәлам була аламы, юкмы? Юк. Иң изге кешеләр әссәламу алейкум дип исәнләшкәннәр. Безгә шушы әманәт килде, балаларыбызны өйрәтик. Әссәламу галәйкүм дип күрешергә һәм үзебез дә бу бөек гамәлне саклыйк. Шулай иттереп, Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә, шуннан соң дүртенче катның капкаларына җиттек ди. Менә монда дагын безгә фикерләр өчен пәйгамбәребезнең хәдисе. Бер кат күкне үтер өчен 500 еллык юл үтәргә кирәк диде. Чтобы пройти с первого по второй слой небес, нужно пройти 500 лет пути. Ди. Әйтмәде 500 километр, 500 мең километр да димәде. 500 ел очырга кирәк менә шушы бер кат күкне. Шуңа күрә мондагы масштаб галактика монда күз алдына китереп булмый. Без сезнең белән белгән, өйрәнгән астрономнар, без әле бәлки беренче кат күктә генә каезланабыздыр. Анда чөнки икенче катка әле 500 ел очарга кирәк. Сөекле пәйгамбәребез тиз арада шушы ишәктән зур булган бераз гына хайванда җитте дүртенче кат күккә. Шуннан соң фәрештә Җәбраил ачыгыз капканы. Кем анда дип сорадылар. Мөхәммәд диде Җәбраил. Сиңа аны алып килергә куштылармы? Әйе. Рәхим итсен ди. Әйттеләр ди сакчылар һәм аның килүе никадәр мөбарәк дип капканы ачтылар ди. Дүртенче катта мин Идрисне күрдем ди. Идрис пәйгамбәрне күрдем ди. Һәм Җәбраил миңа бу Идрис, сәлам бир аңа дип әйтте ди. Мин аңа сәлам бирдем. Ул миңа сәламне кайтарды һәм тугры кардәшем һәм тугры пәйгамбәр күкләргә рәхим итсен дип әйтте ди. Аны кабул итте ди. Шуннан соң Җәбраил мине бишенче күккә алып менде ди. Һәм капкаларны ачыгыз дип әйтте ди. Кем анда дип сорадылар. Мөхәммәд дип әйтте ди. Аны алып килергә куштылармы? Әйе. Рәхим итеп үтсен бишенче кат күккә аның килүе никадәр күркәм дип әйттеләр һәм капкаларны ачтылар ди. Бишенче күктә мин Харунны очраттым ди. Беләбез, Муса галәйһиссәламгә ярдәмче буларак аның туганы Харунны бирә. Алар икесе дә пәйгамбәр булдылар. Һәм шулай иттереп, бишенче кат күктә сөекле пәйгамбәребез Харунны очрата. Һәм Җәбраил миңа ди, бу Харун ди, сәлам бир аңа дип әйтте ди. Мин аңа сәлам бирдем, ул миңа сәламне кайтарды һәм тугры кардәшем, изге пәйгамбәр рәхим итсен дип әйтте ди. Шуннан соң Җәбраил алтынчы күккә менеп җиткерде мине ди. Капкаларны ачыгыз дип әйтте ди. Анда бу кем дип сорадылар? Мөхәммәд дип әйтте ди. Аны куштылармы алып килергә? Куштылар ди. Рәхим итеп үтсен, аның килүе безгә никадәр хөрмәт, мөбарәк дип әйттеләр һәм капкаларны ачтылар ди. Алтынчы кат күккә үткәч, Минем каршыма Муса килеп чыкты, ди. Муса галәйһиссәлам, димәк, алтынчы кат күктә булган. Һәм Җәбраил миңа бу Муса, сәлам бир аңа дип әйтте, ди. Мин аңа сәлам бирдем. Һәм ул миңа сәламне кайтарды, ди. Кайтарды һәм тугры кардәшем һәм тугры пәйгамбәр рәхим итсен дип әйтте, ди. Шуннан соң мин Муса белән күрешеп китеп барганда Муса елап җибәрде ди. Муса елап җибәрде ди. Һәм сорадылар ди. Фәрештәләрме, кемнәрме, пәйгамбәребез әйтми. Нигә елыйсың, Муса дип әйтте ди. Шуннан Муса миңа карады да, Аллаһ Тәгалә җир өстенә миннән яшьрәк, яшь пәйгамбәр җибәрде ди. Ә аның артыннан иярүчеләр минем артымнан иярүчеләрдән күбрәк булды ди. Үзе миннән яшьрәк, ә үзе җәннәткә ди, аның өммәтеннән күбрәк керәчәкләр минем өммәтемә карый ди. Шуңа елап җибәрде. Менә монда җәмәгать әйтергә кирәк, Муса галәйһиссәлам тормышта елак түгел иде ул. Ул бик көчле иде, бик батыр иде. Һәм аның батырлыкларын без күрәбез, ләкин ни өчен елады? Пәйгамбәребезнең өммәте күп итеп җәннәткә кергәнгә кайгырдымы? Юк, ул аңа шатланды. Ләкин Муса ул бик гайрәтле иде. Ул шундый ревностный иде. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә син иң зур галим түгел бу дөньяда, синнән дә гыйлемлерәк бар дигәч, бөтен эшен ташлап шул галимне эзләп китте. Беләбез, шул галим артыннан, Хизр артыннан күпме йөреп, аның гыйлемен алды. Шуңа күрә Муса галәйһиссәлам ул гайрәтле булуның, ревностный булуның ирләрчә ул үрнәге иде җәмәгать. Менә бүген ирләрдә менә шушы ревность дигән әйбер юк. Юк, җәмәгать. Бездән башка мәчет салалар, тынычлап йоклыйбыз, салсыннар дибез. Бездән башка каядыр тол хатыннарга, ятим балаларга ярдәм итәләр. Әлхәмдүлилләһ, кардәшләр итә, ләкин бит син түгел. Савап бит китә синнән. Бездән башка каядыр, әнә Алтанда мәетханә салалар, кемдер сала инде, яра салсыннар. Әйе, салырлар синнән башка, ләкин бит синнән китә бит савап. Шуңа күрә Муса галәйһиссәлам гомере буе тырышты, аның өммәте җәннәткә керсен дип. Беренче булырга, ләкин була алмады. Ул ди, яшьрәк пәйгамбәр килде ди, мине узды ди. Менә шуңа күрә гайрәтле булды ирләр. Шуңа күрә алар тырыштылар һәрбер изгелеккә омтылырга, һәрбер хәерле эштә җиңәргә. Шуннан соң Җәбраил мине, ди, җиденче кат күккә җиткерде, ди. Капкаларны ачыгыз, дип әйтте, анда бу кем дип сорадылар, ди. Мөхәммәд дип әйтте фәрештәләр. Сиңа куштылармы аны алып килергә? Әйе, дип әйтте. Рәхим итеп үтсен, аның килүе никадәр шатлык, күркәмдер, дип әйттеләр һәм капкаларны ачтылар, ди. Шуннан соң җиденче кат күк соңгысы. Мин шунда Ибраһимны күрдем, ди. Һәм Җәбраил миңа, бу синең әтиең дип әйтте, ди. Чөнки беләбез, пәйгамбәребез Ибраһимның нәселеннән, шулай бит? Һәм бу синең әтиең, ягъни бабаң кебек. Сәлам бир аңа дип әйтте, ди. Шуннан соң мин аңа сәлам бирдем. Ул миңа сәламне кайтарды һәм тугры Туганым дип, кардәшем димәде, тугры ул диде. Тугры улыма һәм тугры пәйгамбәр рәхим итсен диде. Шуннан соң җиденче кат күктән соң мине Җәбраил Сидратул Мунтаһа дигән урынга алып килде ди. Мин аны тәрҗемә итергә дә куркам. Сидратул Мунтаһа дигән иң өстә бөек урын. Һәм мин күрдем ди, андагы агачларны ди. Монда китте җәннәт, җәмәгать. Китте оҗмах. Ул агачларның җимешләре ди, Хаҗар урынындагы чүлмәкләр кадәр иде ди. Зур чүлмәк, кувшиннар кадәр иде ди. Җимешләре шундый зур иде ди. Ә ул агачларның яфраклары фил колагы кадәр иде ди. Пәйгамбәребез без күзалласын өчен җиткерә. Аның да яфраклары фил колагы кадәр зур иде ди. Зур иде ди. Шуннан соң Җәбраил миңа бу Сидратул Мунтаһа дип әйтте ди. Һәм анда мин күрдем дүрт елга бар иде ди. Дүрт елга ага иде ди. Икесе яшерен ди, ә икесе күзгә күренә торган. Шуннан соң мин бу нинди елгалар дип сорадым ди. Җәбраил сезгә яшерен булганы ансы оҗмахта гына ага торган елгалар, ә икесе ди сезгә күренгәне Нил елгасы һәм Ефрат елгасы дип әйтте ди. Беләбез хәдисләрдән, бу дөньяда дүрт елга бар, алар оҗмах елгалары. Амударья, Сырдарья дип әйтәбез, Ефрат һәм Нил елгалары. Һәм шуннан соң мине ди Җәбраил Бәйтул Магмурга алып килде ди. Һәм мин күрдем ди, һәр көнне 70 мең фәрештә шунда кереп гыйбадәт кыла иде ди. Соңыннан миңа өч савыт алып килделәр, ди. Өч савыт. Кунакны кабул итәләр. Мин күрдем, беренчесендә шәраб иде, ди. Вино, ягъни җәннәт виносы. Исертми торган, кешегә ләззәт бирә торган җәннәт шәрабе. Икенчесендә сөт иде, ди, җәннәт сөте. Өченчесендә бал иде, ди, җәннәт балы. Һәм мин аларның арасыннан сөтне сайлап алдым, ди. Һәм шул вакыт Җәбраил миңа әйтте, ди, менә бу ислам дине дип әйтте, ди. Шушы сөткә күрсәтеп, бу ислам дине һәм бу динне син һәм синең өммәтең тотачак дип әйтте, ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә үзенең иң бөек фарызын ирештерә. Без посредников. Һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә, Аллаһ миңа намаз торгызуны фарыз кылды ди. Һәм аларның саны 50 иде ди. 50 намаз. Аллаһ Тәгалә әмер итә, син Мөхәммәд һәм синең өммәтең дөнья беткәнче 50 намаз укырга тиеш дип әйттеләр ди. Мин ул әмерне кабул иттем ди. Пәйгамбәребез каршы килә алмый. Һәм әмерне кабул итеп, җиденче кат күккә җиткәч, Мусаны очраттым, ди. Шуннан Муса, ул бит инде тәҗрибәле, үз тормышын үткән, хикмәтле миннән сорады ди. Сиңа нәрсә кушылды дип әйтте ди. Шуннан мин аңа сөйләп бирдем ди. Миңа намаз кушылды ничә? 50. Шуннан соң Муса галәйһиссәлам әйтә, синең өммәтең ди, һәр көнне 50 намаз укый алмаячак дип әйтте ди. Укый алмаячак алар ди. Мин Бәну Исраил халкында ничек кенә тырышмадым, 50 намазны укытырга укыта алмадым ди. Валлаһи укыта алмадым ди. Син дә укыта алмаячаксың. Бар кире кайт ди. Бар кире кайт ди. Скидкалар сора ди. Льготалар сора, җиңеллек сора ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, мин кире кайттым ди. Һәм Аллаһтан җиңеллек сорадым. Һәм Аллаһ Тәгалә миңа минус 10 җиңеллек бирде ди. Булды, 50 кирәкми, 40 җитә. Һәм мин янә Мусага кайткач, Муса сорады ди, күпме? Унны киметте дип әйттем ди. Әйттем ди. Валлахи, өммәтең булдыра алмаячак. Мин Бәну Исраилдә тырыштым 40 намаз укытырга, укыта алмадым ди. Бар кире кайт дип әйтте миңа ди. Шуннан соң кире киттем ди. Кире киттем ди. Карагыз. Пәйгамбәребезгә инде әмер килде. Ул Аллаһның әмерен кабул итте, ләкин бер проблема нәрсә? Безгә мәшәкать. Безгә авыр 50 намаз уку. Күз алдына китерегез. Хәзер минбәрләрдән имам вагаз саен 50 намаз укырга тиеш, ә сез 40-ны гына укысагыз, көнгә 10 намазыгыз калыр иде. Карагыз, пәйгамбәребез кире кереп китте. Без начальникка кире керергә куркабыз. Яра, башка кереп тормыйм инде дибез. Бер кердем бит инде дибез. Или начальник кертми безне. Аллаһның илчесе галәмнәр Раббысына кире кайтып җиңеллек сорады. Җиңеллек алганнан соң Муса әйтте, бар диде, кире кайт диде. Бар кире диде. Булдыра алмыйсыз диде. Пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләдән җиңеллек сорадым ди. Тагын унны киметте ди. Менә шулай иттереп Муса әйтә, булдыра алмыйсыз, яңадан кайта. Яңадан, яңадан. Ахыр чиктә Мин ди Муса янына килдем дә, Муса сорады, күпме дип әйтте ди. Биш дип әйтте. Карагыз, Аллаһ белән торговля бара, торгуются. Аллаһ 50 дип башлаган иде, бәяне төшерде бишкә, ун мәртәбәгә. Шуннан соң Муса миннән сорады ди, инде ничәнче мәртәбә очрашалар? Күпме дип сорады ди. Биш дип әйттем ди. Өммәтең булдыра алмый бит Мөхәммәд дип әйтте ди. Мин үземнең өммәтемдә булдыра алмадым, бишне соклата алмадым дип әйтте. Кире кайт дип әйттем ди. Шуннан соң мин әйттем ди, кайтмыйм башка. Мин оялам дип әйттем ди. Мин оялам дип әйттем. Аллаһ безгә 50 намаз кушкан иде. Сөекле пәйгамбәребез Муса белән сөйләшеп ничә мәртәбә яңадан кайтып җиңеллек сорады. Кем өчен? Безнең өчен. Пәйгамбәребез 50-не укыр иде. Безнең өчен сорады. Һәм соңыннан инде биш тә авыр булыр дигәч, мин башка кайтмыйм диде. Мин оялам диде. Тагын кайтып, Аллаһ Тәгаләдән тагын җиңеллек сорарга ди. Һәм Пәйгамбәребез галәйһиссәлату вәссәлам әйтә, мин риза ди. Һәм мин итагать кылдым ди. Я доволен ди, велением Аллаха, и я покорился ди. Һәм киткәндә, ди, каяндыр арттан мин тавыш ишеттем, ди. Ишеттем, ди. Мин әмеремне җиткердем, ди. Аллаһ Тәгалә әмерен җиткерде безгә. Бәндәләремнең йөген җиңеләйттем, ди. Я облегчил им их груз, ди. Илледән биш намазга калды. Менә шуңа күрә, җәмәгать, хәдис тәмам. Бу озын хәдис, ләкин монда безгә бик күп гыйбрәт бар. Менә бүген 50 намаз түгел, бүген без мең хәйлә табабыз биш намазны укымаска. Биш нам элек авылларга барып вагаз сөйләгәч, әйтәләр иде, хәзрәт, какой намаз монда? Әнә печәнгә барасы бар, сыер савасы бар. Ярый сез анда городскойлар дип әйтәләр. Бүген авылда сыер юк. Печән чабучы юк. Бүген авыл халкы гөмбә җыя, печән түгел, җиләк җыя, ә намаз хаман укымый. Хаман укымый. Менә шуңа күрә оят җәмәгать. Сөекле пәйгамбәребез ничә мәртәбә кайтып, ун мәртәбә киметте. Ничә процент скидка алды безгә? Ә без нәрсә дип җавап бирербез? Аллаһ каршына кайткач, менә шушы биш намазыбызны да саклый алмаганга. 100 урында чама белән галимнәр әйтәләр. Аллаһ 100 мәртәбә кабатлады, намазыгызны укыгыз диде. Намазыгызны укыгыз диде. Намазыгызны укыгыз диде. Шуңа күрә җәмәгать шушы бөек әмер килде. Без посредников, Җәбраилдән башка килде сөекле пәйгамбәребезгә. Ул аны безгә ирештерде. Ул аны сахабәләренә, сахабәләр табигыйннарга, табигыйннар әтбагут табигын, зур галимнәр, әби-бабайлар безгә ирештерделәр. Без балаларыбызга өйрәтәбез. Бу әманәтне безгә сакларга кирәк. Кыямәт көнендә иң беренче сорау гамәл гыйбадәткә күчкәч намаз турында булачак. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.